Исәнмесез, дуслар, минем исемем Владимир, миңа 28 яшь. Мин Крящины Казан татар малайы. Һәм әтием аркасында без гаиләдә рус телендә сөйләштек. Еллар узу белән, башта бик яхшы булмаган татар телен белүем тагын да начарайды. Моны төзәтү өчен мин бер челлендж башлыйм. Мин татарча сөйләшәм. Мин үз туган телемне әнием белән әбиемнең телен белергә телим. Тарихыбызны һәм мәдәниятебезне яхшырак аңлау һәм аларны бәйтү өчен. Әбиемә быел 95 яшь тулачак. Мин аның белән тулысынча татар телендә сөйләшә алуымны телим. Зинһар минем әйтелешемне һәм грамматикамны артык каты бәяләмәгез. Мин бары тик өйрәнәм генә. Минем татар телендәге беренче видеом тәмамлана. Күп еллардан соң беренче тапкыр мин үз туган телемне шулкадәр күп сөйләшәм. Моны ешрак эшләргә тырышырмын. Сау булыгыз.